Мәгариф өлкәсендә 36 елдан артыграк эшләүче, хезмәте белән коллегаларының, укучыларының һәм аларның әти-әниләренең мәхәббәтен һәм ихтирамын яулаган педагог турында бүген аерым туктап сөйләргә телибез. Ул Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәп директорының урынбасары Ахметова Гүзәл Абузяровна. Игътибарыбызның төп сәбәбе аның бүген түгәрәк юбилейлы туган көнен каршы алуы. Шул уңайдан хезмәттәшләре үзләренең җылы эчтәлекле котлау сәламнәрен безнең тапшыру аркылы аңа ирештерәләр. Мәктәп директорының укыту һәм тәрбия эшләре буенча урынбасары нинди булырга тиешсең? Гүзәл Абузяровнага карап, нәкъ менә аның шикелле дип ышанып әйтергә була. Тормыш сөйшән, таләпчән, нык хылыклы һәм оптимистик рухлы, үз-үзен камилләштереп кенә калмыйча, тирә-яктагыларны, мәктәп, педагогик коллектив һәм укучыларны яхшы якка үзгәртергә омтылучы кеше. Әдәпле һәм педагогик яктан белемле, теләсә нинди хәлләрдә дә әңгәмә корып, ярдәм итәргә әзер булган укытучы дипломат. Ул әле бала чагында ук һичшиксез укытучы булырга карар бирә. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск дәүләт педагогия институтының математика факультетына укырга керә. 1984 елда математика укытучысы буларак Первомайский мәктәбендә хезмәт юлын башлап җибәрә. Шул чак гомерлек юлдашы Ахметов Рушан Зәкиевичне очратып, матур гаиләләрен коралар һәм янәдән туган яклары Иске Кулаткага әйләнеп кайталар. 1986 елдан алып, башлангыч сыйныф укытучысы буларак эшли башлый, ә 2012 елдан өлкән сыйныфта математика фәнен укытырга керешә. Никадәр генә үз эшен яраткан белгеч булса да, гомере буе аның өчен иң олы урында гаиләсе булган. Шуңа да җылы мәхәббәт һәм хөрмәт тулы ояда 3 балаларын, кызлары Динара, Диляра һәм уллары Артурны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә инде өлкән кызы Динара гаиләсе белән Свердлау өлкәсендә яшәп, 2 кызын тәрбияли. Диляра һәм Артур үз гаиләсе белән Санкт-Петербург шәһәрендә яшиләр. Тәрбия бирү бик киң өлкә. Биредә укыта торган фәнеңне яхшы белүче педагог та, балалар һәм өлкәннәр психологы да булырга кирәк. Чөнки укучылар белән эшләүдән тыш, ул сыйныф җитәкчеләрен дә җитәкли. Һәр баладагы потенциалны күреп алып, аның кирәкле юлга кертеп җибәрү, нәрсә өчендер мактау яисә әрләү дә мөһим ди ул һәрчак. Атнасына 7 көн, 24 сәгать буе диярлек нон-стоп режимында эшләү, коллегалары һәм укучылар белән элемтәдә булу, хезмәтнең әлеге форматы һәркемнең дә көченнән килми. Гүзәл Абузяровна эшнең мондый ритмына ияләшкән һәм башкача булдыра да алмый инде. Һәр вакыт хәрәкәттә, вакыйгалар үзәгендә ул. Энергия һәм көр-кәефне укучыларыннан ала, чөнки һәр кайсының уңышына үзенеке кебек сөенә. Яраткан эше тормышының күп өлешен алып торса да, Гүзәл Абузяровна ял итергә дә вакыт таба. Яратып гаиләсе өчен тәмле ашлар пешерә, бала-уныкларын сагынып, көтеп, каршы алып озата. Гүзәл Абузяровна укытучы өчен иң яхшы бүләк иҗади уңышлар, хезмәттән тәм табып эшләү, коллегаларының ихтирамы, ә иң мөһиме укучылары һәм аларның ата-аналарының рәхмәте һәм хөрмәте дип саный. Хөрмәтле коллегабыз, сезнең гомер намуслы хезмәттә үтә. Сез мәктәбебезгә килгән көннән бирле сайлаган кыйблагызга, һөнәрегезгә тугры булып хезмәт куясыз. Үз һөнәрегезне яратып намуслы башкарасыз. Балаларны ихлас яратасыз. Шуңа күрә алар арасында да ихтирам яуладыгыз. Коллективта, районда да абруегыз зурдан. Сабырлык, күркәм хылык, тирән белем, югары оештыру сәләте, коллегаларыгыз, ата-аналар, укучылар белән уртак тел таба, бала күңелен, аның самими дөньясын аңлый белү сәләте, булар барысы да сезне бизәүче сыйфатлар. Һәр вакыт өстәлегез мул, җаныгыз тыныч, күңелләрегез күтәренке булсын. Бәхетле озын гомер кичерегез. Тигезлектә, саулыкта, рух күтәренкелеге, җан тынычлыгы белән яшәгез. Бар хыялларыгыз тормышка ашсын. Тормыш иптәшегез янәшәсендә балаларыгызның иң кадерле кешеләре булып, саулыкта, байлыкта озын гомер кичерергә язсын. Йөзегез һәр чак кояштай балкып, тормышыгыз мул, нигезегез тыныч, рухыгыз ныклы булсын. Капламаган әле шигәләрне ап-пак чәчләр. Юлларыгызда юктыр әле күләгәләр.
сез яшәле, картаймаган, әйтерсең дә 18дән узган чагыгыз һаман. Күз тимәсен камил тормышыгызга, гаиләгез, хылкыгыз, сез эшләгән эшләр, уйлаганда һәммәсендә шуның хөрмәт белән тула сезгә күзләр. Хөрмәтле Гүзәл Абузяровна, юбилеегез мөбарәк булсын. Хезмәттәшләрегез сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.